Мин 1990 елда Саба бистәсендә туып үстем. 1997 елда укырга кердем Саба гимназия мәктәбенә. 2007 елда мәктәпне тәмамлап, Казан шәһәренә югары белем институтына укырга кердем дә 2012-дә югары уку йортын тәмамлап, армия сафларына хезмәт итәргә киттем. Бер ел хезмәт иттем. Армиядә бик ошады. Бик кирәк икәнен аңладым. Үзем теләп бардым. Үзем теләп хезмәт итә торган җиргә эләктем. Шул армиядә барасы егетләргә нәрсә дип әйтим? Барыгыз, бик кирәк. Армиягә бит инде ул элек элек бит инде менә әти әйтмешли, армиягә бармаучыларга кызлар карамый дип. Хәзер бит инде заманалар үзгәрде. Шуңа карамастан инде армия сафларында хезмәт итү бик кирәк дип саныйм үземчә. Ул бит инде безне дисциплинага өйрәтә, туган якны яратуга, әти-әнине, туганнарны сагындырта, яраттыра бит инде барыбер. Шул армиягә баручыларга инде мин беренчедән әйтәсем килә, Саба данын төшермәскә. Безнең бит инде әйбәт кенә хезмәт итәргә, матур итеп кенә, бер-берсен яклап, бер-берсен саклап дигәндәй. Барыбызны да бәйрәм белән, саулык, сәламәтлек, иминлек, илләребездә тынычлык телим.